Бишне авылында яшәүче Рәйхан апа Зиятдинова безнең кул эшләре белән шөгыльләнергә ярата. Менә ул бисердан шундый бик матур беләзекләр ясый. Алар гына түгел әле монда, бик күп. Рәйхан апа, сөйләп китегез әле, бу эш белән кайчаннан эшли башладыгыз? Ничек кирип киттегез? Мин бу бисерләрдән элегрәк агачлар ясадым, гөлләр ясадым, аннарны туктаттым да бәйләү төгәргә оештырып җибәргән икәннәр. Бәйләүләр белән бик күп эшләгән идек. Инде алар анатылды, инде алары бетте. Менә бисергә менә бу ел шушы бисерләргә тыксыннан тагын шушы беләзекләр мин салат ясарга тыксындым. Мәсәлән, менә берсен ясар өчен, име? Күпме вакыт кирәк? Ну, төрле бисердән эшләгәндә төрлечә вакыт үтә. Менә бу ирерәк бисер белән эшләгәндә 1 сагать ярымнан үтә. Күп кирәкми инде, име? Кирәк түгел. Менә бу вакытлары белән шактый 1-3 сәгатьне тутырам инде. Булары бик матурлар булып чыга, әнә бик вакытлары. Менә булары инде буларны бисетенә көн үтә. Үтәдер. Буларда катлаулары аның. Катлаулылыгына карабында, име? Катлауларына карап, улары инде стан белән ясала, станга куеп, станында ясала. Шул стан белән үреп утырам. Алар кая куясыз, сатасызмы, бүләк итәсезме? Бүләк тә итәм, сораучыларга сатып та җибәрәм, сораучылар бар сатып. Бар, име? Субханалла. Нәрсәләр белән шулай торам инде. Яшьтән шулай кул эшләренә мөкиббәнмисез? Яшьтән мин башта икъбалышлар бәйлидер, моннары балалар үстергәндә куфталар бәйлисез, станнар күлмәкләр бәйләп, эшләр бәйләп киттем инде шуннан. Алар туйдырдым, менә хәзер бисергә тоттым. Яңадан яңасына өйрәнеп торасыз, әйме? Өйрәнеп торабыз Алла. Хәзер бит интернет заманы, өйрәнергә мөмкинлекләр күп. Интернеттан карыйбыз да, бәйлибез дә. Ярдәмче бар. Эшлибез дә. Рәхмәт сезгә, иҗади уңышлар телибез, яме Рәйхан апа.